Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта бик үзенчәлекле кеше. Ул әле олы тормышка үзенең беренче адымнарын гына атлый. Ләкин инде аны Татарстан президенты хәтта министрларга үрнәк итеп күрсәтә. Бүгенге кунагыбыз имтиханнарын 100 балга тапшырган егетебез Рамил Баһавиев. Исәнмесез, Рамил. Хәерле көннәр. Рамил, соңгы вакытта сез интернетта, матбугатта, гомумән һәр җирдә иң күп телгә алынган егет булдыгыз. Һәр җирдә сезнең хакта сокланып та, мактап та яздылар. Ул вакытта без сезне студиягә чакырмый тордык. Без көттек иң соңгы яңалыкны. Һәм сездән һәр кешене борчый торган сорауга җавап ишетергә теләдек. Ул сорау, әлбәттә, Рамил Казанда калды микән, укырга кирде микән, әллә инде Россия шәһәрләренә, Мәскәүгә, Санкт-Петербургка яисә инде чит илгә үк китеп барды микән? Менә шушындай сорауга сездән җавап көтәбез иң башта. Кайда укырга кирдегез? Мин инде күп уйлаганнан соң, барлык кешеләрнең дә фикерләрен белешеп, якыннар, туганнар белән киңәшләшеп, инде Казанда калырга булдым һәм Казан Федераль университетының Николай Иванович Лобачевский исемендәге математика һәм механика институтына укырга кирдем. Сезнең балачактан ук менә һәрберебезнең бит инде ниндидер һөнәрне үзләштерәсе кемдер булырга хыяллана. Мин үзем менә мәсәлән балачактан ук укытучы булырга хыяллана идем. Ләкин инде гомер уза-уза ул уйлар икенчерәк якка үзгәрде. Ә менә сез балачакта кем булырга хыяллана идегез? Дөресен генә әйткәндә, балачакта кем генә булырга хыялланмадым. Ул анда сихерчеме әйтик, анда актермы, спортсменмы инде. Күп төрле һөнәрләрне үзләштереп караган идем инде. Ләкин тора бара инде мәктәпне тамамлау вакыты җиткәндәрәк инде мин үземнең киләчәк һөнәрем белән билгеләндем дип әйтергә була инде. Мин алдагы елларда алабирса галим булырга җыенам, математика. Бирсә Ходай. Аңа якын өлкәләрдә ниндидер ачышлар, тикшерүләр ясыйсы килә һәм гомумән шуның белән инде илгә, республикабызга файда китерәсем килә. Менә һөнәрләрне санап үттегез дә, башка сорауларга күчкәнче ансында биреп алыйм әле. Рамил, сихерче дип әйттегез. Менә монысы ничектер мине шаккатырды бераз. Гарри Поттерның тәэсире булдымы нәрсә нәтиҗәсендә? Сихерче буларак кем? Юк инде, сихерче ул фокусник мәгънәсендә. Фокусник мәгънәсендә. Тылсымчы мәгънәсендә. Тылсымчы, чөнки кичкенә чакта бик күп төрле тапшырулар карап, Гарри Поттерны укып, ансы да бар инде. Кешеләрне ничектер тылсым дөньясына шаккатырырга, ничектер үзеңне күрсәтергә теләк барлыкка килгән иде инде. Күпмедер вакыт шуңа күрә күп төрле фокусларны да өйрәндем. Дуслар арасында да аларны күрсәтеп карадым инде. Рамил, шулай да менә бу иң шаккатырган нәрсә сезнең тарафтан әйбит, иң зур тылсым, ул сезнең бердәм дәүләт имтиханнарын барсында диярлек 100 балга биреп чыгу. Бар тик берсе генә 99 балга әйбит. Бу сезнең үзегез өчен көтелгән идеме, көтелмәгән идеме? 100 бал. Дөресен генә әйткәндә юк. Билгеле, мин әзерләнү вакытында бу барлык тырышлыкта юкка китмәгәндер дип, имтиханнарны яхшы тапшырырмын дип ышанган идем инде. Ләкин барсы да диярлек абсолют күрсәткечкә ия булачак дип бер дә уйламаган идем. Шуңа күрә менә бу нәтиҗәләр килгәч, барлык кешеләр кебек үзем дә башта бик шаккаттым. Кабат-кабат тикшердем, монитор дөрес күрсәтәме, юкмы дип инде. Аннары әлбәттә бик тә шатландым, сөендем.
Ничек ул әзерләнгән дигән сорау туа. Репетиторлар белән әзерләнгәнме, көне-төне укыганмы? Ул бит әле аның өстәвенә мәктәптә дә һәрвакыт укытучылар әзерләп тора. Аннары соң яшерен батырын түгел, ниндидер менә шундый стресс хәлдә була. Ничек әзерләндегез, Рамил? Минем әзерлек вакытында репетиторлар да булмады, көне-төне укыдым да дип әйтә алмыйм. Әлбәттә, безне мәктәптә бик нык әзерләделәр инде. Укытучылар үз тырышлыкларын куеп, барлык белемнәрен дә безгә җиткерергә теләп, безне укыттылар. Шул ук вакытта мин 9нчы сыйныфтан башлап Казан федераль университеты каршындагы булган лекцияларга йөрдем. Ул кече университет, ягъни мал университет оешмасы буларак билгеле. Анда без мәктәптән тыш программаны үзләштердек һәм 1нче сыйныфта күпмедер дәрәҗәдә имтиханга да басым ясаган идек. Димәк, Рамил төп сире, әгәр дә мин дөрес аңлаган булсам, мәктәптә алган белемнәрне әнә шул курсларга да йөреп, сез һәрвакыт ныгытып, һәрвакытта да даими рәвештә шөгыльләнеп торгансыз булып чыга. Менә мәктәптә дә көн саен шөгыльләнеп, университетка да атнага 3 тапкыр йөреп, бәлки үземне ниндидер тонуста тотканмындыр. Ягъни һаман ниндидер яңа белемнәр туплап, аларны ныгытып, еш кына төрле мәсьәләләр чишеп, аларны анализлап, имтиханга бик нык әзерләнгәнмен. Сез 1нче сыйныфтан ук бик әйбәт укып бардыгызмы? Башлангыч сыйныфтан ук отличник булдым. Дәресләрне әзерләргә, менә шушы белем дөньясына кирип китәргә өйдә кем күбрәк ярдәм итте? Әтиегезме, әниегезме? Аларның икесенең дә ярдәме бик зур булды инде. Әти шул күбрәк төгәл фәннәр буенча миңа ярдәм итсә инде, әни ниндидер иҗади биремнәрдә гуманитар фәннәр буенча миңа һәрвакыт көч биреп торды инде. Шуңа күрә авыр моментларда, әгәр үзем дә өлгереп бетермәсәм, ишендә ниндидер сораулар барлыкка килсә, теләсә кайсы моментта аларга мөрәҗәгать итеп, алар миңа һәрвакыт ярдәм итә иде. Рамил, сез үзегезне менә ниндидер вундеркинд, уникум дип саныйсызмы? Юк, әлбәттә юк. Чөнки минемчә мондый нәтиҗәләргә теләсә кем ирешә ала. Моның өчен тырышлык, бәлки инициатива кирәктер инде. Ягъни һәрвакыт бер урында гына таптанып тормыйча, һәрвакыт эзләнергә, Үсештә булырга. Үзең өстендә эшләргә кирәк инде. Барлык предметларында 100 балга итик тапшырыр өчен, аның өчен сәләт тә, ниндидер уңыш та кирәктер инде. Аллаһка шөкер, менә мондый нәтиҗәләргә ирештем. Уңыш әлбәттә елмайды инде миңа, ләкин миңа калса моның төбелеше инде имтиханнарны әйбәт тапшырырга теләү һәм аның өстендә һәрдаим эшләү. Әлбәттә, сезнең гаиләгез турында да беләсе килә. Гаиләгез белән таныштырып китегез әле. Кемнәр сезнең әти-әниләрегез, тагын туганнарыгыз бармы? Аерым безнең гаиләгә килсәк, гаиләдә мин бердән-бер бала, әтием һәм әнием алар инженерлар, КМПУда эшлиләр, эшкә дә бергә йөриләр инде. Дәүниләр арасында инде хәзерге вакытта әни ягыннан дәүни генә исән шул. Ул хәзер авылда яши, бездә Кайсы якта? Биектау районының Зурслабаш авылында. Бездә аның янына кайтырга тырышабыз, аның хәлен белешәбез. Һәм әлбәттә инде минем төрле абыйларым, апаларым, русча әйткәндә двоюродный, троюродныйлар да бар. Алар белән дә элемтәне үзмәскә тырышабыз. Менә бу имтихан нәтиҗәләрен әти-әни ничек кабул итте? Иң беренче мизгел. Телефон аша менә бу нәтиҗәләрне җиткергәч, алардан ниндидер конкрет эмоциялар булды дип әйтә алмыйм инде. Чөнки бу тормышның бер генә этабы, аны әти-әниләр бик яхшы аңлыйлардыр. Шуңа күрә алар менә
бу нәтиҗәләр белән тәбрикләп, миңа алга таба бик нык эшләргә кирәк икәнлеген аңлаттылар инде. Рамил, кызлар ничек кабул итте? Конкрет ниндидер кызлар кабул итүен әйтә алмыйм инде. Дуслар, туганнар бик сөенделәр инде. Кызлар арасыннан игътибар артты дип әйтмәс идем. Дуслык тәкъдим итүчеләр, әйдә танышыйк, әйдә дуслашыйк диючеләр, ул бит инде менә мондый дәрәҗәгә ирешкән егетләргә шунда ук кызлар үзләре үк танышык дигән сүзләрне яза башлый. Андый нәрсәләр булмадымы? Берән-сәрән булды инде, ләкин әлегә алар белән ничектер очрашу вакыты да булмаган. Тыныч кабул иттегез. Әле очрашырга вакыт та булмады. Я бер җиргә икенчесенә чакыралар да, һәрвакыт теге хәрәкәттә идем, әле соңгы вакытта гына. Бераз тынычланып калдыгыз, Июль ахыры, август башларында гына ничектер ял итәргә вакыт барлыкка килде. Шуңа күрә бу барсы да ничектер тыныч узды. Очрашулар турында сүз чыккач, Рамил, әйдә без менә тапшыруыбызны бер видео белән дәвам итик. Сез бит президент белән очрашуда булдыгыз. Шуны карыйк, аннары дәвам итәрбез. Попрошу вас выйти, рассказать, как надо нам быть похожим на вас. Вы наш пример, наш герой. Хәерле иртә, Рөстәм Нургалиевич, киңәшмәдә катнашучылар. Бу очрашуга чакырганыгыз өчен олы рәхмәтемне белдерәм. Минем өчен бу зур горурлык. Мине татар гимназиясенә укырга бирү әти-әниемдә курку, шикләнү тудырмаган. Алга таба мин әлеге карарның дөрестлегенә инандым. Киләчәк тормышымны билгеләүдә аның хәлиткеч роль уйнаганын аңладым. Гимназия дөньяга карашымны формалаштырды. Я сейчас только начинаю осознавать, насколько комплексно выстроен образовательный процесс. И это не только накопление знаний по отдельным предметам, а очень глубоко продуманный воспитательный процесс, который нас постепенно погружал в богатейшую культуру, традиции нашего народа. Что важно, мы изучали все это в контексте широкой палитры культур многонационального Татарстана. Насыщенная внеклассная жизнь только дополняет этот процесс. Множество разнообразных кружков, музыкальная школа при гимназии способствует развитию индивидуальных потребностей и наклонностей, развитию талантов. Беренчедән бик зур рәхмәт сезгә, әтиегезгә, әниегезгә, мәктәпкә. Кемдер сезнең белән эшләде, менә 99 баллов ЕГЭ математика, 100 баллов русский, 100 баллов физика, 100 баллов информатика, 399 баллов. Это... Вот вы видите, он и на татарском учился прекрасно, и татарский, и русский, и все остальное. Главное, вот на самом деле, Рамиль син бөтен республика күрә, вот бөтен районнар, бөтен шәһәрләр безнең. Здесь все наши руководители, министры. Поэтому вы на самом деле молодец. Вот и дальше так же держать. Вы на самом деле герой. Поэтому еще раз вам аплодисменты. Просто хочу сказать, что мы иногда вот там говорим разные там вот национальные. Вот национальная школа, пожалуйста, Казанская. Простые родители. Если есть желание, если есть усердие, ну и, конечно, Всевышний, видать, тоже дал то, что дал. Вот молодец. Это Татарстан, это татарская школа. Рамил, менә президент белән очрашу булды. Президент сезне әлбәттә үзенә чакырды, министрларга үрнәк итеп күрсәтте. Шунда менә бөтен республика җитәкчелеге каршында чыгыш ясау ничегрәк? Имтихан тапшыруга караганда авырракмы, әллә җиңелрәкме? Миңа калса җиңелрәк, чөнки имтиханга ел буе әзерләнеп, аннары имтихан булган көнне барып, аның башланганын көтеп, әле аннары нәтиҗәләр килгән, бик борчылып көтеп, барысы да бик зур
стрессқа китерә инде. Инде шигырь ясау ул якынча бер атна вакыт сарыф итте инде. Шуңа күрә әле өстәвенә мин беренче тапкыр гына шигырь ясамыйм. Мәктәптә дә төрле концертларда катнашып, төрле кичәләрне алып барга туры килде. Шигырьләр дә сөйләргә яратам. Төрле шигырь уку конкурсларында да катнашып, менә бу шигырь ясау ниндидер авырлык барлыкка китермәде. Бары тик менә бу шигырь ясауны көтү мизгелләре ниндидер борчу тудырды. Дулкынлану, күбрәк дулкынлану тудыргандыр. Әйбет. Рамил, менә шигырьдә сөйлим дигәч, минем бит инде хәзер сезнең шигырь сөйләвегезне дә ишетәсем килә. Бәлки безгә берәр үзегез теләгән шигырьне сөйләп китәрсез? Муса Җәлил, ышанма. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, ул йыгылган арып дисәләр, син ышанма, бәгърем. Мондый сүзне дуслар әйтмәс, якын күрсәләр. Байрагыма каным белән язган, антым чакра алга барырга. Хакым бармы минем абынырга? Хакым бармы арып калырга? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, алмаштырган илен дисәләр, син ышанма, бәгърем. Мондый сүзне дуслар әйтмәс, мине сөйсәләр. Илдән киттем ил һәм синең өчен, автоматым асып аркама. Илемне һәм сине алмаштыргач, җирдә миңа тагын ни кала? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, Муса инде үлгән дисәләр, син ышанма, бәгърем. Мондый сүзне дуслар әйтмәс, сине сөйсәләр. Туфрак күмәр тәнне, күмә алмас ялкынлы җыр тулы күңелне. Үлем диеп әйтеп буламысың, җиңеп үлгән мондый үлемне. Рәхмәт. Шундый искиткеч матур, Рамил, бик зур рәхмәт. Сезнең менә бу өлкәдә дә бит сәләтегез, сәнгатьле итеп сөйләү сәләтегез бар. Сез моны инде киләчәктә галим булсагыз да, математика юнәлешендә китсәгез дә, һич кенә дә ташларга тиеш түгел. Шигырьләр өйрәнүне, сәнгать итеп сөйләүне дәвам итегез. Әлбәттә, менә бу шигырьләргә мәхәббәтне, сәнгатьле итеп сөйләүнең серләрен гадәттә безгә укытучыларыбыз өйрәтә. Ул сезгә дә шулай булгандыр. Сезне татар теленә өйрәткән, татар телен һәм әдәбиятны укыткан укытучының исемен дә әйтеп китик. Алар берничә иде инде. Беренче чиратта башлангыч сыйныфта безне Раиля Зәфәровна укытты. Аннары инде югары сыйныфларда Глесхат белән Флёр Раисовна. Аларга бик зур рәхмәт. Минемчә, нәкъ менә алар туган телгә мәхәббәтне һәм аның үсешенә үзеңнең дә өлешеңне кертергә кирәклекне безгә җиткерделәр. Инде шигырь сөйләү, сәнгатьле башкару турында әйтеп китсәм, инде Нурания апа Җамали безгә бик ярдәм итте. Ул да еш кына безнең гимназиягә килеп, мине генә түгел, башка балаларны да сәнгатькә өйрәтә, төрле конкурсларга йөртә инде. Аның өлеше менә бу юнәлештә дип әйтик инде бик зур миңа калса. Рамил, хәзерге вакытта безнең бит инде менә татар теле тирәсендә бик күп төрле фикерләр яңгырый, сез аларны ишеткәнегез бар. Барыбыз да белә торган проблемалар, фикерләр, бәхәсләр. Әйтегез әле, менә сезгә татарча сөйләшүегез кайчан да булса комачаулык иткәне бармы?
яисә сез урамда сөйләшкәндә сезгә кемдер мин сезне аңламыйм дип мөрәҗәгать итүчеләр, яисә татар теле өйрәнеп кенә, татар теле укып кына син белемле була алмыйсың дип әйтүчеләр. Менә ниндидер каршылыклар сизгәнегез бармы үзегез өчен? Әгәр дә кеше төрле сәбәпләр аркасында татар телен белми икән, мәсәлән, ул татар булмаса, әлбәттә, мин аның белән русча сөйләшәм инде, башка чара калмыйча инде. Инде ниндидер провокацион дип әйтик фикерләр ишетергә туры килсә, мин гадәттә дәшмәскә тырышам инде. Чөнки мондый ситуацияларда миңа калса сүз белән түгел, эш белән дәлилләргә кирәк. Һәм минем бу имтихандагы нәтиҗәләрем күп кенә кешене уйландырды һәм үзләренең фикерләрен үзгәртергә мәҗбүр итте дип ышанасы килә инде. Татар гимназиясендә укып, татар телендә дәресләрне өйрәнеп, әйме? Сез бит рус телендә дә, мин ишеттем сезнең менә шул президент белән булган чыгышта, рус телендә дә чыгыш ясадыгыз бит сез анда, әйме? Татар баласы менә дигән итеп, төгәл итеп, матур итеп рус телендә дә сөйли. Әле сез инглиз телендә әйбәт беләсез бит. Шулай бит? Татар теле һәм рус теленә килгәндә, мин аларны тумыштан ук беләм һәм үзләштерәм. Ике телле мөхиттә үсеп, мин аларны үзеннән үзләштердем инде. Шуңа күрә гимназиядә укып, мин әлеге белемнәрне ныгыттым һәм системалаштырдым гына. Инде башка телләргә килгәндә, әлбәттә, аларны яңа баштан үзең өчен ниндидер яңа яктан ачып өйрәнергә кирәк инде. Һәм Камилләштерергә кирәк. Һәм монда минем фикеремчә туган телне белү бик ярдәм итә. Чөнки Бөек Тукайыбыз да әйткән бит инде, и туган тел, и матур тел әткәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Ягъни туган телне белеп кенә башка телләрне үзләштерергә һәм гомумән дөнья белән танышырга, үзеңне бу дөньяда табырга мөмкин, минемчә. Рамил, менә мин сөйләшәбез, әйме? Һәм менә хәзер берәр рус сүзен кыстырыр инде бу. Хәзер менә бер рус сүзен ничек тә булса барыр кыстырыр инде бу дип көтеп утырам. Гадәттә бит без татар кешеләре арасында да сөйләмгә рус сүзен кыстырып утыру чираклары бар, әйме? Менә үзегезне шул дәрәҗәдә ничектер контрольдә тотасызмы? Әллә инде сез үзегезгә шундый максат куйдыгызмы? Мин бернинди рус сүзе кыстырмыйм. Әллә ул сезгә гомумән ул рус сүзләре килмиме татарча сөйләшкәндә? Татарча сөйләшер өчен беренче чиратта татарча фикерләргә кирәк. Шуңа күрә, менә мәсәлән, мин сезнең белән аралашканда, хәзер татарча менә шундый итеп сөйләшер өчен мин беренче чиратта татар телендә уйлыйм һәм фикерләрне шул телдә төзим. Инде әлбәттә, менә бу фикерләү вакытында кайбер рус сүзләре килгәндә, ул инде аеруча ниндидер неологизмнар, менә рус теленнән кергән терминнар турында әйтәм инде. Алар фикергә килгәндә, әлбәттә, аларны ниндидер синонимнар белән алыштырып, татарча фикерне формалаштыру өчен күпмедер вакыт китә инде. Ләкин менә бу ике телендә никадәр күбрәк үзләштерәсең, бу процесска шуның кадәр әзрәк вакыт китә. Рамил, бик зур рәхмәт. Бүгенге тапшыруыбызда катнашып, менә шулай матур әңгәмә корып, матур итеп сөйләвегез өчен, шигырь бүләк итүегез өчен мин сезгә зур уңышлар телим. Киләчәктә менә бу алган белемнәрегез сезгә тормышта үз урыныгызны табып, үзегез теләгән һөнәр белән, үзегез теләгән эш белән шөгыльләнү мөмкинлеген бирсен иде. Мин сезнең бәхетле булуыгызны телим. Теләкләрегез өчен бик зур рәхмәт. Мин дә сезгә, сезнең тапшыруыгызга зур уңышлар телим. Хөрмәтле милләттәшләребез,
Бүгінгі тапшыруыбызның кунагы имтиханнарын барсында диярлек 100 балга тапшырган. Һәм иң мөһиме, баш калабызның Шиһабеддин Мәрҗани исемендәге 2 номерлы татар гимназиясендә белем алган егетебез Рамил Махавиев иде. Тапшыруны Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.